әйтәләр, дөрес сүзме бу дигән. Менә андый сүзләр чыкты. Дөрес булдымы ул, нәрсә ул? Өч ел элек сугышып алган идек. Әмма дә ләкин аерылуга хәтлек теге җитмәде, Алла сакласын. Бар тәртип барсы да, шулаймы? Ни, без инде хәзер, беләсеңме, Газинур, без менә шундый кешеләр, әйме, икебез дә кызу канлы, без көнгә бер талашмасак, без түгел. Шуңа күрә безнең өчен ул норма. Аппетит ачылып китә, тамак туя. Әмма дә ләкин мин хәзер бер способ таптым әле. Менә хәзер сөйләп китәм сиңа. Урамга чыгып китә башладым. Ну, бер юлы малай салкын көнне чыгып киттем. Син үзең чыгып киттеңме? Үзем чыгып киттем. Мин дә шулай чыгып китәм, бер атнадан соң гына кайтам. Ә мин сиңа хәзер сөйлим, да, кыш көне чыгып киттем, әйме, январьда урамга. Яланаяк. Киттем инде, мин чыгып киттем, ишекләрне ябып, әйме. Урамга чыктым. Басып торам, басып торам да, тапочки белән чыгып киткәнмен. Уйладым, уйладым да, әйтәм, нишләп әле бу? Минсез җылы да рәхәттә ята дип, өйдә име? Кире кердем. Иманын алдыңмы? Аннары инде. Анда инде бөтенесе салкында име, дигәндәй. Матур аякларны җылыта, дип итеп. Шулай итеп кавышалар да инде. Дөрес сүзләр. Көчле алкышлар. Эльмира Галиева. Руслан, Русланга да бер соравым бар. Руслан. Ай, түзем син, молодец. Ничек өйдә үзең тыныч кына яттың артыннан чыгып китмичә. Молодец. Менә инде тагын бер соравым бар. Алга таба нинди планнар сезнең? Алгамы? Алга өченчегә әзерләнәбез. Тукта, Эльвира беләме соң ул турыда? Син беләсеңме ул турыда? Юк. Юк. Өченчегә әзерләнәбез, өченче сезон концертына Шулай диген син. Эльмира жаланаяк тышта йөреп белми калган дип әйтәсең килә. Куркып куйдым. Дуслар, көчле алкышлар. Эльмира Галиева, Руслан Кираметдинов. Зур рәхмәт сезгә. Җитәкләшеп кенә йөрегез.